Ишимбай районы хакимиятында Башкортстан Республикасының вице-премьеры Азат Бадранов, Башкортстан хөкүмәте премьер-министры урынбасары, ауыл хуҗалыгы министры Илшат Фазрахманов Ишимбай районының умартасылары менән очрашты. Сарала район балсылары, Итәкәй, Харгай авылдарының ак хакалдары катнашты. Һөйләшү конструктив, тыныс юсыкта үтте. Сараннан һуң интернет селтәрләрендә урындагы умартасыларның эш төркемен итәкләүсе, бар башлангыстарның иң алгы һыдыгында йөрүсе ир егетләргә сит кешеләр. Заманса әйткәндә, хайп яратучы бәндәләр тарафынан яла ягу, уларны халык дошманы дип исемләү башланды. Был хакта Итәкәйдәр безнең иҗади төркем менән үдәренең фикерләре, уй кисерештәре менән уртаклашты. Авылтан ашансы егетләре без аларды мына интернет аша хатлыган дип нидә башланлар. Улар бит ошо авыл өчен, ошо Башкортстан өчен. Но бүтән халык бергә йөри алмай бит инде. Шуның өчен алар безнең делегатларыбыз. Алар безнең башлап йөрүчеләрбез. Улар һәр yerдә, һәр касанда, һәр вакытта башлап йөриләр. Шуның өчен без аларга ышанабыз. Опять-таки менә рабочий группа теләр инде хатлыган дип алар хатлыган түгел. Алар безнең үзебезнең егетләр, ышанычлы, Харгай егетләре, Итәкәй егетләре. Үзләре өчен тырышмайлар. Хотя бы менә ошо авыл тирәһендәге аукционга куйган урыннар үзебезгә, үзебезнең халыкка калсын дип тырышалар.